Безнең телерадио компанияның эшли башлауына 13 ел. Бу дәвер эчендә тату иҗади коллектив барлыкка килде. Эш көннәрендә, бәйрәмнәрдә дә без бер-беребезне аңлап, серләребезне уртаклашып яшибез. Билгеле инде читтә торып булса да, без һәркемнең якыннары белән таныш. Иң кадерле кешеләребезне, әниләребезне бер зур өстәл артына җыю теләге булса да, һаман да чын барлыкка ирешми торды. Телерадио компанияның җитәкчесе Резидә Гиняеваның җиңел кулы белән әлеге идея тормышка ашты. Бір кішінің бір койгысы келгенде жиналышып койгырабыз барыбызда ник дегенде біз енді мына шулай иттіріп барыбызда бірге эшлейбіз. Біздің көпкене кішілеріміз міне 13 жыл телекомпанияға мен бірінші кемден бері эшлеймін мында 10 артық ел эшлеген кішілеріміз де бар енді. Телекомпания бездә күптәнге алып баручы Зөлфия Галиуллина бәйрәмгә махсус концерт программасы әзерләгән иде. Әниләр рәхәтләнеп төрле бәйгеләрдә катнаштылар. Халык җырларын баянга кушып башкарды. Сак хезмәтендә эшләүче Флюра апа Хөсәйнованың әнисе башкаруда җыр барыбыз өчен дә сюрприз булды. Ни дисәң дә Миниса апа Галиуллина 9-нчы дистәне ваклый. Без кызлар һәм егетләр әниләргә иң матур сүзләребезне җиткердек. Аларга карата булган җылы хисләр мәгъҗиза тудырырга сәләтле. Ул яңа офыклар ача, рухи көч өсти. Диктор Гөлназ Хәсәншина әнисенә багышлап язган мәдхиясе моңа мисал. Аның шигырьләре һәркемнең күңел кылларына кагылды. İzgedir sen, ağır minutlarda nurlu yüzün ile karşıma sirterlerdir senin yumuşak kullar, yaşlarımni tulu sağışqa. İmde min zor, akıl kirdi buğay, hıyallarga tulu kömülge, tek eninin altın kulları, köngülümde kalır, мәңге. Корреспондент Ольга Логинова һәм монтажер Эльмира Туктарова әниләргә багышлап халыкчан җыр башкарды. Һәр көнне киренке эш халәте булган студиядә өйдәге кебек рәхәт, җылы атмосфера тантана итте. Әниләр буш кул белән килмәгән булып чыкты. Өй шартларында үз куллары белән пешергән тәм-томнарга кадерле кешеләребезнең күңел җылысы да кушылган. Шуңа да табын тулы сый-нигъмәт бик тәмле иде. Очрашу билгесе итеп әниләребезнең иңнәренә салынган ак шәлләр бәйрәмгә тагын да үзенчәлекле ям өстәде. İgençeli şu günden beri eşleysiz tanışlık bile, şatlık bile, motor gına Allah'a şükür ontaza bir kadına. Biz indi үзебез күптән үсеп, әниләр булсак та, алар янында biz һаман да бала булып калабыз. Хайр фатихаларын биреп, безнең өчен янып киеп яшилар алар. Рәхмәт сезгә, кадерлеләребез. Bala şul indi. 50'den usta da 60 bulsa da hemen şul balalar değiliz indi. Kafalardan, cafalardan sakla balamını hıdayım. Havuf kater adım sayın. Gömür yolunuz matur bulsun, şatlık bile kelip dursun. Yürek mayım bala koyayım deyip tilep kalayım.